Hayırlı gün, hürmetli cemaat. Kişi mine internette izlep men aytam, Пугачев деген Разин деген, анын Степан Разин прелестный письма деген ол татарлар шул теге восстание деп айталар, урысча катнашкан, шунда Пугачевта да катнашканнар. Алар татарларга хатлар юллаган. Инде укып ятсам, анда хатта ышанасызмы, юкмы? Урыс айта бит, хотите верьте, хотите нет. Шул шекелле укып ятам аны. Пугачев татар тилинде хатларны тараткан. Татар арасындагы да түгел, башкорт арасында түгел. Хатта Шуваш белән Мари халыклар арасында да татар тилинде тараткан. Чөнки алар татар телен белгәннәр. Хәзер дә бар инде алар. Алла андый күләмдә юк инде. Ана вакытында Лермонтов дигән пединститут тулай торагында торган бер егет, Удмурт малайы, Варзиячи курорт янында бер авыл, шунда. Ул вакытында өенә кунакка чакырды. Анда бәрәңге өйә диләрме, шулай ярдәм иткәнем. Алар шул кысты ясаганнар. Безнең хатта ризыкларыбыз да бер төрле икән. Алар инде мен газетны ачсам, халык культур дип язган бер мәкаләнең исеме. Мен әйтәм, бу яртылай татар сүзләр икән аларда. Менә сезгә дәлил. Алар татар телендә шул катнашкач, татарлар белән татар телендә сөйләшкәч, күп татар сүзләре телләренә кирип калган аларның. Менә Казан ханлыгында андый нәрсә, менә мин шул теге каршы чыкканнары булмаган алар. Менә мәсәлән, Казан биткәч инде Башкортстан Рәсәйгә, империяга кушылды дип, үз теләчәге белән дип, гасырлар дәврендә башкортлар бер восстание, гел шулай каршы чыктылар. Хатта алар, беләсезме, бер вакытта аларны бер елганын кыш көнне уртасына чатыр, ягъни шатер ясаганнар да, аларның җитәкчеләрен, старшин дип әйтәләрме, шуларны чакыртканнар. Кунак итәләр имеш. Шунда һәр кайсы керә, анда менәкел бәке диләрме, прорубь. Бәке дигән. Шуларга батыралар да торалар икән. Менә шулай патша империясында аларның хөкүмәте көрәшкән халыклар белән. Алар менә шул теге Пугачевский бунт дип атыйлар. Аның алдыннан башкортлар нихәтле күтәрелгән. Алар инде саны кими башлагач, инде шундый теге җитәкчеләре абруйлы мөрәҗәгать иткәннәр халкына. Җәмәгать, туктыйк, шушыны туктатыйк, чөнки халкыбыз бетәчәк дигән. Менә шулай тарих, менә шундый тарих. Нәрсә әйтсәң дә, менә кайсыдыр кемдер яратмый бер әйткән нәрсәне. Ул тарихта булган нәрсә, көзге кебек син аларны күрсәтәсең. Урысча әйтмәкче, претензий не к нам. Нәрсә булды, шундый хәл булган инде. Явыз Иван патша, анасы княгиня Глинская дигән православиягә кергән татарлар булган. Күп манда вакытында теге куркытып куйганнар, әгәр дә сез православие кирмәсәгез, сезнең хакыгыз юк. Шундый карар булган патша исеменнән Рәсәйдә. Кулларны тартып алабыз сезне, ягъни крепостнойларны дип. Шуңа күрә алар инде байлыгыннан мәхрүм итә буласы килмичә, байлыктан айрыласы килми. Шуңа күрә күбесе православие кергән. Юсупов, Шереметьев, һәммәсе шул күп.
Hatta менә шуннан мин тапкан идем, электә укыган идем. Куприн. Без менә мәктәптә укыдык. Безгә бер кашан да әйтмиләр. Блокның анасы ягыннан татар тамыр бар. Чингиз Айтматовның анасы татар. Лидия Сейфуллина атасы татар. Александр Иванович Куприн анасы ягыннан хәерчегә әйләнгән инде. Обедневший князья Кулончаковый татар ягыннан. Аны Бунин язган хатта. Ул татар каны белән горурланып йөрде. Төсле түбәтә киеп йөрде. Шулай дип. Ул вакытта инде менә әйткән бит Державин, я беру от Багрима род, от татарского Мурзы Багрима дип. Ниди тагы нәрсә инде. Сез уйлыйсыз, Тургенев юктан инде үзен теге нәрсә дип татарча герой дигән нәрсә инде менә әдәбиятында отцы и дети Рахметов дип атаганын, Рахметов дип атаган. Күрдегезме? Базаров дигән, Базаров каян килгән ул? Базаров дигән фамилиясе мәсәлән, ул тагы шул ата-бабалар алар бит шул теге Тургеневның булган шул байлар, теге не князьлар вакытында алар шул теге алар нигә белеп була, чөнки алар нәселеннән теге шәҗәрәне язып барганнар. Шуңа күрә алар бер кашында җиркәнмәгәннәр. Безнең теге тарихта алдагы буыннар татар тамырлы дип горурланганнар хатта кайсылары. Хәзерге вакытта оялалар. Хәзерге вакытта оялалар менә. Ничек инде менә көтергә мәсәлән шул элеккечә Мари, Чуваш бүтән халыклардан көтергә татарча беләләрме дип. Чөнки әгәр дә үзеңнең милләтнең кешесе безнең вәкиле мәсәлән туган телен белмәсә инде. Нәрсә көтергә була инде? Бунин бит язган Александр Иванович Куприн хакында. Анда Купринның иҗатында бар әле татар сүзләре кайсы вакытта кулланган тагы нәрсә. Ни әйткән ул татар каны белән горурланды дип әйттем инде. Әйе, ул икенче әйтәсем килә җәмәгать. Ул ди кайсы вакытта татар каны кызып китә анарда ди. Татарлыгы шуннан күренәдер, каны кызып китәдер. Ул хатта менә безнең булды бит. Танцор Нуриев Рудольф. Аны да язалар. Ул әйткән, безнең татар каны кызып китә кайчан, кызып китә шулай ди. Каныбыз ди, шул татар каны ди. Менә шунда инде бездә айырмасы бар. Ачуланмасагыз тагы кемдер тыңлап төшенеп, бүтән бер милләттән алган хатыны булган. Монда килде бер җырчы Добрынин дигән. Алар бар. Бу минчә Александр булды, мәлә Добрынин. Бу тим шул берсе танылган, берсе сөйләде мин урыс телендә дә. Хатта Мамадыш ягыннан бабасы Камалов дигән. Шул әйтә, хатын белән бүтән милләт вәкиле ди. Бер вакытта ызгыш чыкты, ул безне ди шулай татарны сүгә башлады ди. Менә беләсезме шул гаиләдә шулай. Мин ди аптырап тормадым. Безнең ана карамастан халкыбыз ди кумган белән күтен юып йөри ди. Безнең татар халкының айырмасы бар ди. Безнең халкыбыз ди күтен юып йөри ди. Шулай дип дәвам итмим инде әйткән сүзләрен. Чөнки әйтерләр, менә милләт ара мөнәсәбәтләрне буза шулай дип. Милләтен дә әйтмим. Әйткән тагы дәвам иткән сүзләрен дә әйтмим инде. Менә шуны әйттем. Без дип татар халкы кумган белән күтен юып йөриләр дип әйттем ди. Чиста йөрибез диде. Җәмәгать ул милли аң бик файдалы эш. Бик файдалы. Аны әгәр дә акыллы гына хезмәткә куйсагыз, ул сезгә ярдәме булачак. Мәсәлән, мин эчмәячәкмен, чөнки безнең бабаларыбыз эчмәде. Арак эчеп бузылып аунап ятмады. Мин шуларның нәселеннән дип. Шул безнең тамырларыбыз дип искә алсаң, бәлки аракыга да бик алай тартынмассың. Бик аракыга исең китмәс. Үзеңне саклап калырсың. Чөнки тормыш шундый авыр. Менялы дигән комедия карадыгызмы?
Ныне не надо пить, чтобы устоять, тиберсе.